Яшлык стадионына районыбызның хезмәт коллективларыннан, мәктәпләрдән меңнән артык спорт һәм актив яшәү рәвешен үз итүчеләр җыелды. Һәр катнашучы йөгерү дистанциясендә үз көчләрен сынап карарга дип килгән. Район башлыгы Альберт Хужин бәйрәм сәламнәрен җиткерде. Мөслим ул сәламәт яши торган кешеләрнең урыны, бәхетле кешеләрнең урыны. Шуңа күрә спорт белән шөгыльләник, тату булыйк, дус булыйк, сәламәт булыйк. Бәйрәм белән барыгызны да. Кояшлы матур көнне бәйрәмдә һәммә кешенең кәефе күтәренке. Актив гражданлык позициясен алып баручы, яшьләргә үрнәк булырдай кешеләрнең берсе район иҗтимагый совет рәисе Рушад Султанов бу көнне сәхнәдән хисләрен яшермәде. Бүгенге чара һәр кайсының күңеленә рәхәтлек берсен. Бүгенге чара мөслимебез белән горурланырга мөмкинлек берсен. Бүгенге чара безнең нәрсәгә сәләтле икәнлегебезне күрсәтә торган чара булсын. Йөгерү дистанциясенең старт сызыгына иң беренчеләрдән булып башкарма комитет, район финанс бюджет палатасы һәм Бердәм Россия сәяси партиясе прокуратура вәкилләре чыкты. Мөслим районы флагын керткәннән соң әлем тотып әлеге коллективлар йөгерешкә чыкты. Быелгы кросста яңалык буларак спорт сөюче Кашаповлар, Мадияровлар, Гариповлар, Хановлар, Хабибуллиннар гаиләсе аерым йөгереп райондашларыбызга үрнәк күрсәтте. Шулай райондагы һәрбер үзебезнең райондашлар шулай семьялары белән спорт ярышларында бергә катнашсалар, ул үзе сәламәтлеккә, бөтен бергә дуслыкка һәм хөрмәт итәргә бер-беренә шундый условияларга туры киләдер дип уйлыйбыз. Йөзәр бала һәм укытучылар коллективы белән спорт бәйрәменә килгән район үзәге мәктәпләреннән соң мәгариф идарәсе, мәктәптән тыш эшләр үзәге, балалар бакчалары коллективлары йөгерде. Ветераннар советы, пенсия фонды, маяк. Шараның инде әһәмияте инде шунда, менә инде яшь буын спортка тарту инде сәламәтлекне ныгыту. Ел сайын шушындай кросста катнашабыз. Без бүген классыбыз белән килдек. Көне бигрәк тә матур, рәхәтләнеп, күңелне ачып шавып чыктык. Әлеге матур чарада 700-дән артык бала һәм укытучылар катнашты. Шул исәптән без дә мәгариф идарәсе шушы матур чарада актив катнашырга килеп, менә үзебезгә беркетелгән бер курыкны биреп чыктык. Нәрсә өчен кирәк дигәндә, бу районның бердәмлеге, бу безнең милләтебезнең көчен күрсәтә, бу безнең халкыбызның бердәмлеген күрсәтә торган чара дип саныйм. Районыбызның бюджет оешмалары, предприятие коллективлары да бердәм булып йөгерү марафонына килгән. Мөслим әләмен һәр хезмәт коллективы горур йөртте, беркем дә читтә калмады. Biz Maya халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәге коллективы бүгенге инде шушы чарада бик теләп катнаштык һәм инде моны үзебезнең бурычыбыз дип тә саныйбыз. Сәламәтлегебез өчен бу инде бик файдалы. Районның бер мәйданчыгында буш тормады бу көнне. Җылы көннәрдә биредә балалар күп кайнаша. Бу скейт-парк инде, бу безгә ошый. Менә дустымның самокатында йөрим. Бу скейт-парк миңа охшады. Монда килә мәктәптән соң дуслар белән чакырам да һәм киләм, монда йөрибез. Башка көннәрдә дә биредәге уңайлыклардан һәммә кеше бушлай файдалана ала. Заманча җиһазландырылган актив ял урыннарында райондашларыбызны зур спорт чараларында гына түгел, гадәти көннәрдә дә күпләп күрәсе килә. Хәрәкәттә бәрәкәт дип бит халкыбыз. Илнар Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.